Юк, алыгыз үзегезгә, әйе. Нинди сорау иде? Ни өчен сез шундый булдыклы халык, мишәрләр? Халык, халык дип әйтәм инде, әйе, халык. Башка мәгънәдә халык дип әйтәм. Белмим, табигатьтән килгәндер дип әйтәм яңадан бер кат һәм аннан соң мәсәлән, ул бит инде тик торганнан гына менә бер кеше килеп чыккан да үзен мишәр дип атамаган. Каядыр кемдер күчкән, әй бит. Бәлки аларны анда кысканнардыр һәм алар үҗәт булырга мәҗбүр булганнардыр бәлки. Аннан соң менә мин әйтәсе килә, без мәсәлән Мәскәүләрдә чыгышлар ясыйбыз, Түбән Новгородларда. Анда анда менә Закир абый әйтте, даже 99 проценттыр, наверное, мишәр халкы яши. Анда чиста татар белмим инде, менә мишәр, мишәр халкы яши. Һәм Әйе, чиста татар, ләкин Мишәр мишәрләр, чиста татар ул, мишәрләр дирәк яшиләр. Мин моны беләсезме, мин андый белгеч түгел, ләкин шулайрак дип әйтер идем. Мәсәлән, татарларны, татар балаларын әлегә хәтле, менә безнең авылда да сакланган, бәләкәй балаларын куркытып яшиләр. Елама урыс алып китә. Елама урыс алып, әнә урыс карап тора тәрәзәдән. Мин сезнең белән Ә тулысынча менә килешәм, Мәскәүләрдә- мишәрләрдә милли хис күпкә Ә менә көчлерәк Казан Мәскәү, татарларына Мәскәүләрдә караганда. алар шушы урыслар арасында яшиләр һәм алар үзләрен мишәр иттереп, горур иттереп хис итәләр һәм алар аларга баш ир, баш имәячәкләр. Алар шул ук дәрәҗәдә. Хәт, хәт, хәтта, хәтта ки урыслар алар белән миңа калса күбрәк исәплә, исәпләшәләр дә әйе. Алар кыс, мәсәлән, минем фикерем шундый, мишәрләр бәлки кайчандыр кысылганга күрә чатнап чыгып, үзләренекен таләп иткәнгә күрә. Себер татарларын усал диләр. Менә Закир әфәнде, ни дәрәҗәдә дөрес фикер бу? Микрофонны зинһар өчен җибәрегез Закир әфәндегә. Бик усал диләр Себер татарларын, дөресме ул? Себер татарлары усал дигән әйтемне мин беренче тапкыр ишетәм. Һәрхәлдә безнең Казанда мин бу фикерне белән бик еш очрашам. Себер татарларыннан да киң күңелле, кунакчыл халык юк дип әйтер идем, чөнки бу беләсезме нәрсәдән килә? Усаллык, усаллык турында ишеткәнем юк, ләкин үземнең фикеремне әйтәсем килә. Себердә табигать шартлары шактый кырыс. Кырыс, әйе, һава торышы кышлар түзә алмаслык салкыннар китерә. 50 градуслы салкыннар тойганыбыз бар. Шуңа күрә Себердә халык бер-берсенә ярдәмчел халык, бер-берсенә ярдәмгә килә торган халык, бер-берсен авыр хәлдә калдырмый торган халык. Ә инде кунакчыллык, киң күңелле дигән төшенчә буенча безгә тиң юктыр дип әйтәсем килә. Менә берничә ел элек Гран-при алгач татар җыры конкурсына килеп Закир Шахбан, ул вакытта шул үз телендә сөйләшкән кеше, менә әгәр дә аның кыйбласы, акылы дөрес булмаса, әлеге шундый мәшһүр артист һәм шундый матур сөйләшкән кеше булмас иде. Шуңа күрә Себер татарларының иң дөресе һәм Себер татарларының үзләренең сыйфаты әлбәттә син әйткән кебек түгел, менә нәкъ Закир Шахбан әйткән кебек. Закир Шахбан ул Казан татарларында иң яхшысы бүген. Мин. Казан татарларында. Миңа калса, бит, әгәр дә бәлки миңа микрофон тимәс тапшыру ахырына хәтле, шуңа күрә әйтеп бетерим әле. Менә читтә яшәүче, менә Мәсхүт абый бәлки минем белән киңәшер, килешер дип уйлыйм. Читтә яшәүче, чит, Татарстан чит, читтә туып үскән милләттәшләребезнең милли хис, милли горурлык дигән әйбер шактый өстенлерәк. Әлеге темага без тагын берничә минуттан сөйләшеп узарбыз. Тагын бер тамашачыбызны тыңлап узыйк, зинһар өчен. Исәнмесез? Исәнмесез. Кем буласыз, кайдан шылтыратасыз? Бу Чистай районы Мөслимә авылыннан Марсель Садыков иде әле. Исәнмесез, Марсель әфәнде. Әйе, сезнең фикерегез нинди? Минем фикер, менә бездән өч кенә километр ераклыкта Керәшен авылы бар, Бахта дигән. Бу безнең танылган Вера апа Минкинаның туган авылы инде. Менә алар безнең авылга килеп укыйлар, без мишәрләр, ә бит. Алар безнең авылга килеп укыйлар. Без аларның бәйрәмнәренә барып катнашабыз. Алар безнең бәйрәмнәрдә катнашалар. Керәшеннәр дә, мишәрләр дә, нинди генә типтәрме без, кем генә булуыбызга карамастан, без уртак татар телендә сөйләшәбез бит. Үзебезгә үзебез проблема тудырып ятмыйбыз микән без алай була? Бу теге ачуланышмагыз әле, ачуланмагыз әле, теге минем бер нәрсә әйтәсем килә. Менә кәҗә көтүе бар, әй бит. Алар бөтенесе мәэлди. Хәзер бер кәҗә тота да әйтә, мин сыер ди. Аның белән генә бит ул мөгри дә башламый, күп сөт тә бирә башламый. Рәхмәт, сау булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә, Марсель әфәнде. Менә дигән тамашачыбыз булды бу, Аллага шөкер. Раил, менә Прагага бардык, ике атна элек без Сабан туе үткәрергә. Резеда Галимова дигән бик шәп җырчы бар ул. Ул опера арияләренә башкара. Шушы мин син каян дип сорыйм да инде ул. Ул чибәр. Ул Казан татарының һәм татар кызының идеаль моделе дип әйтергә була. Аның әллә рәсемен шулай ди инде үзең, әллә табигате белән шулай. Менә шул Резеда сезнең Мөслим авылыннан булып чыкты. Шулай булгач инде ул Чистай бит инде мишәр ягы дип әйтелә. Димәк, Чистайда да чын татарның, Казан татарларының үрнәге чыга икән һәм бу иптәшебез дә шулай уйлый. Менә бу тапшыруның бәлки әз генә бозып, бутап та җибәрергә телим мин хәзер. Әлбәттә, һәр кавемнең үзенең холкын әйтергә кирәктер, ләкин бу сөйләшүебезнең мин әз генә мәгънәсен үзгәртергә кирәк дип саныйм, ахырга беткәнгә кадәр. Кеше аңламасын, болар агитация башлап җибәрде, переписка 2 ел калды дип. Шулай дип аңларга мөмкин. Булды андый хәл 2002 елда. Себер татарларына әйттеләр, әле 50 мең җыелсагыз, сезгә акча бирәбез диделәр. 50 мең булмады бит инде, шуннан буласы да түгел инде. Булса да бирәселәр түгел инде, шуңа күрә. Менә хәзер карыйк инде. 2010-да яңадан санау булачак. Пожалуйста, әле монда хыялланып утырмыйк. Хәзер менә мине мишәр дип язалар, язылыйм әле, мин крәшен, ә мин менә типтәр дип языла алам. Мостай Кәрим дә типтәр, Минтимер Шәрипович Башкортстанда бер съездда әйтте, Мостай Кәрим, син дә типтәр, мин дә типтәр, син башкорт булып киттең түлке ди. Әйе. Менә без менә монда утырабыз да мишәр дигән сүзне ешрак кабатлыйбыз. Илсөя, мин бик яратам сине һәм мишәрләр дигән җырыңны. Мин ул дискыңны илтеп бирдем. Римзил әфәнде, кайсы юнәлешкә борып җибәрергә телисез безнең программаны хәзер? Бу әйбернең әле санаудан куркуның әһәмияте юк. Хәзер менә киләсе переписьтә безне тегермәннән тартачаклар башка якка. Башкортстанда бәлки дәвам итәр, элеккесе 150 мең татар. Сез бер кая да китмисез, барыбер сез язылсагыз да Әстерхан татар ул татар милләте суммасында 150 мең татар башкорт индигәннән соң бирешсә, тагы 150 мең була, 150 ул бит инде, әйе бит. Шуннан соң уртак гаилә, катнаш гаилә бик шәп нәрсә. Өйләндеңме башка милләт вәкиленә, ике телдә балаңны тәрбиялә. Менә бүген генә Яңа гасыр телевидениесендә Нижнекамскийдан бер ханым әйтте, менә мин инде башка милләттән, ирем татар, кызыбыз туды, мин аны чиркәүгә итеп чукындырдым, диде. Улыбыз булса, диде, үзе уйлар инде кем булырга, ди. Безнең интернационал без бик әйбәт дип әйтте. Әлбәттә, катнаш мөхәббәт, катнаш булсын, ләкин менә бу катнаш милләт шундый мөмкинлек бирә. Әти милләтен алыргамы? Әти милләтен. Фәлән өлкәдә торса, шул өлкә губернатор кушкан телгә языла да китә, шунда бетә ул. Шуннан соң тагы бер хыялдан безнең тамашачыларыбыз да бездә азат булсыннар иде. Паспортта язма юк. Инде бер кем булып та языла алмыйбыз. Башкортстан татарлары, сез башкорт булып та, татар булып та языла алмыйбыз. Бездә бер кем дә паспортта юк. Сүз барырга мөмкин фальсификация ясарга статистикада. Аннан соң сезне оныталар, бер кем дә килми дә. Сез нәрсә тәкъдим итәсез? Мин менә сезне хәзер әз генә аңлап җиткермим, Рәмзил әфәнде. Куертмаска, минем Башкортстанымнан, минем артымда миллион ярым кешем бар. Мин бер дә кәпәрмим, куркытмыйм, мин типтәр булып аерылып чыгабыз дип. Шуңа күрә бер менә бу әйберләрне менә безгә дә әйтәләр. Менә бу темасы әйбәт булды, әйбәт. Без бердәм милләт. Ләкин менә бу ничек итеп менә холыкларны сакларга сөйләшергә була һәм 2010 елда менә бу ир белән ике милләтле баланың кем милләт сайлаган дигәндә Мәскәү яңа катнаш никахтан туган балаларның язмышы турында кирәк сөйләшергә. Әле булачак икән, менә Тишков әйтә, ике милләтле халык булачак. Әти, менә мин мәсәлән, әтием башкорт, әнием урыс икән, урыс башкорт милләте була. Әбинекен дә китереп кушарга мөмкин. 2010-га шушы күчтәнәч әзерләнә. Ә менә бу бүленеш буенча өметләре зур түгел. Шуңа күрә алай бик шантаж ясамаска да була. Бу тема буенча бездә зур куркыныч янамый. Куркыныч яный милли үзаң югалтуда һәм үзебезнең телебездән ваз кичүдә. Безнең программабыз һәрдаим бу темаларны күтәреп килер, Инзил әфәнде. Алла бирсә киләчәктә дә, алга таба да без бу темаларны әлбәттә күтәрәчәкбез. Хәзергә тапшыруыбыз дәвам итә. Менә без сөйләштек, Себер татарларының кунакчылыгын ачыкладык. Мишәр татарлары алар үҗәт булып чыкты. Казан татарлары гомер-гомергә без аларны куркак татарлар дип атыйбыз һәм әле дә атадык һәм әле дә атыйбыз. Ни өчен шулай? Ни өчен бездә менә Татарстанда яши торган һәм Казанда яши торган татарларның колы психологиясе әлегә көчле? Ул хакта тагын сөйләшеп алырбыз. Ә хәзер әйдәгез Илсөя Бәдретдинова башкаруында Керәшен татарлары халык җырын тыңлап узыйк. Башкаларга барып әрәм буласың. кавышырбыз икән? Алма кебек матур чагым, күпме көтәргә тагын? Алма кебек матур чагым, күпме көтәргә тагын? Оп! Дуслар мине үгетлиләр, алам дисә бар диләр. Бөтен Татарстанда юк сезнең кебек пар диләр. Ай иркәм, вай иркәм, кайчан кавышырбыз икән? Алма кебек матур чагым, күпме түзәргә тагын? Бәлки бергәләп? Ай иркәм, вай иркәм, кайчан кавышырбыз икән? Алма кебек матур чагым, сиңа кем кирәк тагын? Алма кебек матур чагым, күпме көтәргә тагын? Татарстанда бер үзем, күпме түзәргә тагын? Рәхмәт. Җәмәгать, Илсия Бәдретдинова, әйе, керәшен халык җыры булмады, бу керәшен татарлары халык җыры булмады. Әз генә чак кына соңрак яңгыраячак, ләкин яңгыраячак. Илсия Бәдретдинова, рәхмәт сиңа, Илсия. Без исә тапшыруыбызны дәвам итәбез. 570 50 75, Казан коды 843, шылтыратыгыз һәм безгә инде шылтыраталар. Исәнмесез. Алло, исәнмесез. Исәнмесез, кем буласыз, кайдан шылтыратасыз? Сезне борчый Чаллыдан Зәнәү әфәнде инде. Борчымыйсыз, әйтегез, әйдәгез фикерегезне. Сезгә һәммәгезгә дә рәхмәт һәм хәерле кичләр телим. Менә сез күтәргән бу тапшыругыз бик кызык, кирәкле тапшыру. Без бит инде бер тапкыр үзебезнең 1500 елларда дәүләтебезне шулай таркалып, Мәскәүгә чаба-чаба илебезне саттык һәм илсез калдык инде. Бу җиткәндер инде безнең татар халкына. Хәзер инде берләшеп, матур иттереп, бер дәүләт, дәүләтчелекне тергезү турында кирәктер инде уйларга. Алай гына түгел, менә безнең телне саклап калу һәм аны күтәрү өчен, минемчә, тарихны өйрәтергә кирәк. Әгәр дә безнең халкыбыз үзенең тарихын белмәсә, балаларыбыз рус тарихы белән генә өйрәнеп, алар без татарча сөйләшә башламаячаклар. Әгәр дә без үзебезнең тарихыбызны балаларга аңлатсак, өйрәтсәк, кем, кем без, каян килеп чыккан, безнең тарихыбыз ничәнче елдан бара дигән сораулар белән без кайчандыр кылган хаталарыбызны кабатламаячакбыз һәм инде әлбәттә киләчәккә якты шундый уй белән һәм якты киләчәккә атлаячакбыз. Мин сезнең белән килешәм, рәхмәт сезгә фикерегез өчен. Менә без сөйләштек мишәрләр турында, Себер татарлары турында. Менә Казан ягында яшәүче татарлар турында еш кына шундый фикерне ишетергә килә, бигрәк тә читтә, Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребездән, аларның авызыннан: сез Казан татарлары куркак һәм сатлык җаннар диеп. Бу ни дәрәҗәдә дөрес? Раил әфәнде, бу былай ук дип әйтмәс идем мин. Мин татарлар яшәгән бөтен җирләрдә йөреп чыккан кеше дип әйтәсем килә инде, байтагысын. Менә шуны чагыштырып әйтә алам. Чыннан да ниндидер аерма бар. Читтәге татарлар, мәсәлән, Себердәме ул, Астрахандамы, каямы, алар бер-берсе белән ничек бер-берсенә якынрак, ничектер, бердәмрәк алар. Ә менә безнең Татарстанда ничектер таркаулык сизелә. Әллә монда дәүләтебез бар, бөтен нәрсә монда Сез хәл микрофонны ителә. якынрак тотыгыз, Бөтен Михаил. нәрсә әллә монда бөтенесе дә хәл ителә дип уйлыйлармы? Ниндидер бер каршылык булмагангамы? Каршылык бар инде әлбәттә. Ләкин менә монда мәсьәләләрне хәл итү җиңелрәк бит инде үзебезнең Татарстанда. Ә менә тегендә авыррак. Күрәсең, шул авырлык, каршылык, күрәсең, бердәмләшеп яшәргә аларны теге мәҗбүр итә. Ягъни басым ныграк булган саен милли хис ул чәчәк ата. Шулай Әй, булып әй, чыга. Менә монда бер кадәр ул мәсьәләдә теге мин куркак дип әйтмәс идем. Ләкин монда таркаулык бар. Казанның үзендә гамьсезлек һәм таркаулык. Ә менә Менә кайдан шул килә ул нәрсә бик шундый борчый. гамьсезлек, таркаулык? Аны кайберәүләр коллык психологиясе дип атый. Кайдан килә ул? Ни өчен ул бездә бар? Ну, ул ерактан килә инде. Ни өчен без аннан арына алмыйбыз? Рафис әфәнде, менә сез әйтегез әле, микрофонны алыгыз. Ну, мин Рәшит абый галим кеше булган, тирәнрәк өйрәнгән, ләкин минем чамалавымча, бу шул теге басып алыну һәм изелүдән килгән әйбер, куркып калудан. Дәүләт җимерелгәч, калалар, шәһәрләр җимерелгәч, 40 чакрымда якын тирәдә шәһәрләр, авыллар калмагач, татарныкы урманга качкан, кычкырса, кычкырып җырласа, керәшен татарлары кебек, «Ых!» дип терәбиме, ишеткәннәр дә куып җитеп башын кискәннәр, шуңа күрә моңланган, карурман дип җырлаган, куркып калган инде бу. Шок-терапия кирәк бу халыкка. Раил, менә Казан татары дигәндә рәнҗетмик әле без. Менә Казанда Мәсгут абзый Пермьнән, мин Башкортстаннан. Һәр монда еш кына җыелып китәбез, Казан татарлары җыелабыз, карасак, Казан тирәсеннән туган беркем дә булмый. Ну, Ул мин без бар инде. Казанда туган. Менә без инде ул. Шуңа күрә, әгәр дә менә Ырымбурдан Җәлил, анда Орскидан Җиһанов, Тинчурин Пенза ягыннан килмәсә, Такташ килмәсә, Казан ни булыр иде? Казан ул инде шушы сборный команда. Казан өчен Казан була Казан инде татар алайса. халкының сборный команда, шуңа күрә бүгенге Казан андый түгел. Менә Рәшит әфәнденең фикеренә каршы төшеп булса да әйтәм, бөтен эш бездә дәүләтнең ничектер кайгыртырга тырышуында, шуның аркасында килеп чыккан сез әйткән гамьсезлек ул. Әзергә бәзер дәүләт эшләсен дә без санап, аннан провокация әйтеп утырырга. Кичә генә Дәүләт Советының утырышында 2 сәгать барды дәүләт программасын тикшерү. Менә үтәләме юкмы телләр буенча. 2 сәгать буе мин радионы тыңладым әлбәттә аны. Бүген газетләрдән карыйм, юнәп язмаганнар да хәзергә аңлап өлгермәгәннәр. Телевизорда ике генә сүз. Ә бит кызык булды анда. Бәхәс булды. Президент әйтә, тегене эшлибез, моны эшлибез. Инде гаиләбездә үзебезчә сөйләшик ди. Үзебез халкыбыз шушы мөмкинлекләрдән файдалансын ди. Мөхтәрәм башка кешеләр әйтә, без бернинди гаепле түгел, барысын да эшләдек, хөкүмәт эшләми, шулай бәхәсләшеп утырабыз килеп чыга, ләкин уртада барыбер йөк шул ки тора бит инде. Халык үзеннән башка дәүләт берни дә эшләй алмый. Дәүләткә басым кай вакытта кирәктер, ләкин дәүләт менә соңгы 20 елда эшләгән шартларны әле 1000 елда да күрмәгәнбез. Кулландыкмы? Минемчә, кулланмадык. Шуңа күрә менә бу мондый утырышулар һәм үзебезчеләр үзаң үзебезне әзрәк уятсак, Ремзил яшәү әфәнде, белән бәлки сөйләшсәк дәүләт булачак. халкыбызның арт ягыннан әз генә тибеп җибәрергә кирәктер. Менә кем тибәсең менә? Тибүчеләр бар шул менә, бу дөрес якка типмиләр. Аграфена ханым, сезнең әйтер сүзегез бар бугай, сабырсызланып утырасыз. Мәсгут әфәнде, Мин зинһар өчен бирегез, аннары соң сезгә бирәбез чиратны, яме? Хәзер. Мин бер генә сүз әйтәсем килә. Менә без Пермь шәһәрендә яшәдем, мин укыдым. Анда бар иде Татар чокыры дигән бер урын. Нәкъ Казанның уртасында, Пермьнең уртасында. Әйе, менә Мәскәүдә бар Измайловский парк, татарлар җыела торган җир. Менә бер шушы Татар чокырында, Пермьдәге Татар чокырында Мишәре дә бергә, Киптәре дә бергә, Казан татары да бергә, Уфа татары да, бөтенебез бергә бер гаилә шикелле бәйрәм итеп кичке уеннарын үткәреп, анда аеру юк. Каян килгән, нәрсә әйткән турында. Менә шушындый менталитет дип әйтимме соң инде, татар менталитетын күтәрергә кирәк безнең Казаныбызга. Чөнки бөтен төбәкләр планетада Казанга карап торалар. Ә Казан урамына чыксаң хәзер, татар шәһәреме соң бу дигән сорау килеп туа Чыннан да, татар башлады. дөньясы Менә кыйблага шушыны сыман Казанга безнең карый. президентыбыз да, хөрмәтле президентыбыз да шуны аңласын иде, ниндидер күрсәтмә белән инглизчә языламы, французчамы, русчамы, янында татарча язылган сүз булсын иде. Балалар бит шуны карап, татарча бу Авыл сүз район болай. эшләре муниципаль берәмлек хакимияте. Президент как раз берничә тапкыр шуны кабатлады. Һәркем үзенең чумаданын тартырга тиеш. Шул вакытта син тот, мин тот әкәмәте бар монда. Ни өчендер без патшадан барысын да көтәбез. Патша бер указ чыгарса, әзрәк казнада бирсә җитә бит инде ул. Ни өчендер өстән көтәбез. Ни өчен үзебезнең өебездә, үзебезнең гаиләбездә, урамыбызда һәрхәлдә инде ул район башлыгы, шәһәр башлыгы компетенциясе. Әлбәттә шулай. Менә безнең хәзер Президент трамвайга чыгып игълан итеп йөрсенме инде? Әлбәттә шулай, әлбәттә шулай. Ләкин ул киңәш бирергә мөмкин. Шәһәребезнең башлыгы Барыбыз да киңәш кенә бирәбез. Власть бит аларда, власть аларда. Юк, чынлыкта без бер тапшыруда Крылов, Раил Крылов Исәндәме? мәсьәле искә килеп төшә бит җәмәгать. Крылов мәсьәле. Мәсгут әфәнде, без Әйе. Казанда татар мөхитен булдыру турында инде сөйләшкән идек берничә ай элек. Туктар, туктамаска кирәк ул сөйләшүдә. Шәһәр хакимиятендә бер орган бар, анда жалу язып була. Алар үзгәртергә тиеш. Ирек Арсланов бүлеге. Аграфена ханымның хәзер түземлеге бетә бугай, зинһар өчен аңа микрофонны Рәхим итегез. җибәрегез, үтенеп сорыйм.